Халкыбызны, милләтебезне шушындай бәйрәм белән куандырырга уйладык. Һәм әлбәттә инде менә безнең каршыда бу карга боткасы. Карга боткасы нәрсә соң ул дигәндә, безнең татарларыбызның элек-электән борынгы заманнардан килгән бер йоласы ул. Язга кергән вакытта авыл халкы бердәм булып каргаларны каршы алырга әзерләнә. Ни өчен әзерләнә? Чөнки карга табигатькә яз килгәнне белдерә торган кош бит ул. Шундыктан йорт саен балалар, иләр саен йөреп, ярмалар җыйганнар һәм шул ярмаларны басу кырларга чыгып, казанда пешереп, бергә авыл халкы белән күңелләшкәннәр. Монда төрле уеннар, төрле биюләр, җырлар булган. Һәм инде әлбәттә шушылай карга боткасыннан да авыз иткәннәр. Безнең Биктауның карга боткасыннан авыз итеп карагыз әле. Дети собирали по дворам такие вот. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Еллар имин, көннәр тыныч булып, сугыш афәтләре күрмичә, тынычлыкта, муллыкта, бәрәкәттә яшәргә язсын.